Хайырлы иртә, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Ислам дөньясы улы бәйрәмгә әзерләнә. Татарстан диния нәзарәте Корбан гаетен уздыру тәртибен раслады. Донбасстан күчеп килергә мәҗбүр булган гаилә әгъзалары 4 айдан соң кабат очрашты. Татарстан башкаласы туристик үзәкләрнең берсенә әйләнеп бара. Быел 3 миллион 500 мең кунак кабул итү мөмкинлеге бар. Татарстанда социаль өлкәгә бюджет акчаларының 60%-тан артыгы җибәрелгән. Дәүләт советы утырышында узган елга республика казнасының үтәлеше расланды. Юл төзелешенә, торак фондын, мәктәпләрне, балалар бакчаларын һәм поликлиникаларны капиталь ремонтлауга шактый гына өстәмә акча тотылган. Республика президентының барлык программалары да гамәлдә. Парламентарийлар территориаль мәсьәләләрне дә хәл итте. Алар Татарстан белән Башкортстан, Чувашия шикләренең урнашу урынына кагыла. Халык ышанычлылары хисап палатасы хисабын тыңладылар. Җирләрнең уңдырышлылыгы, бакчачылык һәм автомобиль юллары турындагы гамәлдәге республика законнарына төзәтмәләр керттеләр. Дәүләт советы Дәүләт думасына наркотиклар ясаган, сатып алган һәм саткан өчен җәзаны катгыйландыру инициативасы белән чыкты. Татмедиа ярты елга бер тапкыр матбугатка язылырга булыш хәйрия акциясын уздыра. Депутатлар республиканың социаль учреждениеләре өчен газета, журналларга язылды. Фәрит Мөхәммәтшин Баулының картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортына берничә басмага язылуны рәсмиләштерде. Хәтер һәм кайгы көне алдыннан депутатларга Бөек Ватан сугышы елларында Татарстан яшьләренең хезмәт батырлыгы турындагы китабы тәкъдим ителде. В году в перерыве, видите, так организованно депутаты подписываются на газеты, журналы республиканские и подписывают закрепленные дома престарелых, детские дома, значит, семей, которым нужна эта периодика, но таких возможностей нет. Я считаю, что это нужно не только для распространения печати и увеличения тиража наших газет и журналов, но самое главное нашим людям, которые внимательно будут знакомиться с жизнью республики через эту периодику на русском и татарском языке. Административ киртәләрне киметү, салым түләүләрендә ташламалар, дәүләттән ярдәм чаралары. Татарстан эшмәкәрләрен беренче чиратта борчый торган мәсьәләләр шулар. Сәүдә сәнәгать палатасында прокуратура, контроль органнары, икътисад министрлыгы вәкилләре катнашында бизнес берләшмәләренең түгәрәк өстәле узды. Хәзерге катлаулы икътисади шартларда кече һәм урта бизнес предприятиеләренә ярдәм итү турында фикер алыштылар. Чараларның берсе тикшерүләр үткәрүгә чикләүләр кертү. 2000-нән артык юридик зат аны булдырмый калды. Салым салуның яңа гадиләштерелгән системасы темасына да кагылдылар. С 1 июля вступает в систему новая система налогообложения. Это автоматизированная упрощенная система налогообложения, очень удобная. Значит, краткие характеристики этой системы налогообложения. 1 июльдән яңа салым салу системасы үз көченә керә. Табыштан 20% яңа кала. Салым түләүчегә берни дә эшләргә кирәкми. Именият взносларын да түләттермиләр. Бухгалтерия штатында тоту таләп ителми. Налоговая служба вместе с уполномоченным кредитным учреждением, где открыт расчетный счет у налогоплательщика. Татарстан башкаласы быел 3 миллион 500 мең туристны кабул итәргә әзер. Бу хакта туристик индустрия вәкилләренең стратегик сессиясендә әйтелде. Туристлар агымы бу җайда пандемияга кадәрге ял дәрәҗәсенә кайтырга мөмкин. Бу тармак вәкилләре тагын нинди максатлар куя, нинди проблемалар белән очраша? Хәбәрчебез кызыксынды. Май айында узган чаралар, җыр-бию бәйгеләре, төрле милләтләр ашамлыклары мәҗлесләре, велосипедта узышулар, башка мавыктыргыч ярышлар җирле халыкның гына түгел, Татарстан башкаласының меңләгән кунакларын да җәлеп итте. Бәйрәмнәрдә Казанга 200 меңнән артык кеше килде.
туристлар саны артырга мөмкин. На протяжении всего летнего сезона турист знает, что каждые выходные, например, там шоу фонтанов. Җәйге сезон дәвамында туристлар һәр ял көнендә фонтаннар тамашасы булуын белә. Күпләрне тематик очрашулар кызыксындыра. Сәфәр вакытында үз мәхәббәтләрен табучылар да очрый. Туристлар индустриясе вәкилләренең стратегик сессиясендә республикага кунакларны җәлеп итү юлларын эзләделәр. Хәзер тармак бер кайчан булмаганча тур операторлар ярдәменә мохтаҗ. Проблемы заключаются в том, что я думаю, что... Проблема шунда вакыйгалар бик күп була. Безнең алдан ук барлык туристларга һәм тур операторларга тараткан бердәм вакыйгалар календаре юк. Шундый календарны алдан әзерләп, килүче туристлар арасында таратуга ирешәсебез килә. Тагын бер проблема кадрлар. Туристлык өлкәсендә эшләргә теләүчеләр күп түгел. Бергәләп эшләгәндә елына 5 миллион туристны кабул итү мөмкинлеге бар. Татарстанда күрсәтерлек кызыклы тарихи урыннар бар. Туристик сәяхәтләрне, экскурсияләрне нәтиҗәле итеп уйыштырырга гына кирәк. Ания Гыйбадуллина, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Диния нәзарәте Корбан гаетен уздыру һәм гает намазын уку тәртибен раслады. Быел Корбан гаете 9 июль шимбә көнгә туры килә. Иртән Татарстанның барлык мәчетләрендә гает намазы укыла, вәгазь әйтелә. Авыл мәчетләрендә гает намазын кояш чыгып, ярты сәгать узгач укырга тәкъдим ителә. Башкалабыз Казанда иртәнге намаз сәгать 2 тулып 30 минут узгач башлана. 4-10 минуттан башлап 4 туларга 20 минутка кадәр бәйрәм вәгазь әйтелә. Намаздан соң махсус билгеләнгән урыннарда корбан чалу башлана. Казанда корбан малын 11 июлендә кертеп, кояш байыганчыга кадәр чалырга мөмкин. Казанда Евразия интеграциясе халыкара конгрессы тәмамланды. Аның эшендә сәясәтчеләр, парламентарийлар, җитештерүчеләр, галимнәр катнашты. Конгресста катнашучылар Казан дәүләт аграр университетының агробиотехно паркында да булды. Югары уку йортының заманча лабораториясе үсемлекләрне, ашлыкны һәм туфракны югары төгәл тикшерү үткәрергә мөмкинлек бирә. Кунакларны Казан студентларының һәм галимнәренең фәнни эшләнмәләре дә сокландырды. Түгәрәк өстәл янында сөйләшүнең төп темасы органик авыл хуҗалыгын һәм экологик яктан чиста продуктлар җитештерү иде. Бу Россия агросәнәгать комплексы өчен генә түгел, ә Урта Азия дәүләтләре өчен дә бик актуаль. Казакъстан, Үзбәкстан, башка илләрдән килгән галимнәр тыгыз хезмәттәшлек итәргә әзер булуларын белдерде. Мәсәлән, әгәр Каракалпак Республикасының авыл хуҗалыгы институты элек Япония һәм Германиядән килгән коллегалар белән хезмәттәшлек итсә, хәзер сәясәт кенә түгел, логистикада Татарстан белән хезмәттәшлекне үстерүне күздә тота. Бүген безгә килгән кунаклар, алар менә Евразия илләреннән килгән ученыйлар, галимнәр һәм дә инде бу менә шушы органический авыл хуҗалыгы, органический сельское хозяйство дип әйтәбез, шул юнәлештә эшләүче төрле предприятиеләрнең вәкилләре. Без бүген бу вопросларның менә бу органика продукциясын үстерүнең мөһимлеген һәм аны ничек итеп эшләп була, ничек итеп аны эшләргә кирәк. Бүгенге көндә без аларның җыелышып менә уртаклаштык, фикерләр алыштык. Көтеп алынган очрашу. Татарстанга Донбасстан күчеп килүчеләр гаиләсенә озак вакыт аерылышу газапларын кичергәннән соң кабат очрашырга насыйп булды. Әниле кызлы 4 айдан артык төрле шәһәрләрдә айрым яшәргә мәҗбүр булган. Аларга ерак араларны якынайтып очрашырга кемнәр булышкан, хәбәрчебез белеште. Оксана кызын кысып-кысып кочаклый. Озак вакытлы аерылышу турында исенә дә төшерәсе килми. Юлмаеп, авыр хәлдә ярдәм итүчеләргә ихлас күңеленнән рәхмәтен әйтә. Кичкенә Изабелла 5 айга якын Мәскәү өлкәсендә туганнарында яшәгән. Гаилә Горловкадан Россиягә гуманитар эшелон белән апрель аенда күчеп килә. Тик кызын табып күрешү генә җиңел булмый. Ростов янында без бергә идек әле. Аннар Казанга алып килделәр. Шулай туры килде инде. Кызым Мәскәү янында бүленеп калды. Аны үз яныма бик таласым килде. Мәскәү өлкәсендәге туганнарым янына барып, кызымны алу теләге белән яшәдем. Кызым да бик сагынган иде. Изабелла гаиләсеннән еракта үзенең 10нчы туган көнен каршылый. Бераз соңарып булса да, әнисенең килүе зур бүләк була. Она скучала за мамой, и я скучала. Оксана кызын Татарстанга алып кайтып, яңа тормыш башлау өчен ярдәм сорап, төбәк җәмәгать кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итә.
Там действительно нужна была финансовая помощь. Гаиләгә финанс ярдәме кирәк иде. Мәскәүгә барып кайту өчен шактый гына чыгымнар кирәк бит. Без ярдәм сорап, Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшинга мөрәҗәгать иттек. Ул ярдәм кулын сузды. Мы проводили их на вокзал, посадили в поезд. Это... Без аларны вокзалга озаттык, поездга утырттык. Бу күңелгә тиярлек вакыйга булды. Хәзер аларның бергә йөрүләрен, аерылгысыз булуларын күрәбез. Гаиләдә башкача булырга тиеш түгел. Гаилә Санта шифаханәсендә вакытлыча урнаштыру пунктында яши. Аерылулар турында искә төшермәскә тырышып, бергә якты киләчәккә планнар коралар. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Балаларга милли тәрбия бирү кайдан башлана? Һәм гомумән балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләүне кайчан башларга кирәк? Бу турыда берникадәр тәнәфестән соң актуаль әңгәмә сәхифәсендә карый аласыз. Бездән аерылмагыз. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Ишек алларында чисталыкны бергәләп саклыйк. Бүген Казанда экологик ишек аллары чаралары уздырыла. Йорт яны территорияләрендә яшәүчеләрне чүп-чарны һәм көнкүреш калдыкларын ничек дөрес итеп сортларга аерып, контейнерларга салу тәртибе белән таныштыралар. Шулай ук белгечләр шималны икенчел эшкәртү усуллары турында сөйли. Балалар өчен мастер-класслар үткәрелә. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Болгар тарихының 5 әдәбияткәре һәм Алтын Урда дәүләтенең таш язма истәлекләренең бүгенге сакланыш халәтләре тупланган яңа китаплар басылып чыкты. Тарихи басмаларны Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре әзерләгән. Бу хакта тулырак китап сәхифәсендә хезмәттәшем Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Исәнмесез, Идел буе Болгары ата-бабаларыбызның рухи мирасы белән турыдан-туры бәйләнештә. Ул чорның мөһим язма чыганаклары, һәйкәлләр, кабер ташлары. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясендә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан яңа китаплар тәкъдим итте. Ике китаптан торган җыентыкта Алтын Урда дәүләтенең таш язма истәлекләре, кабер ташларының фотолары, текстологик укылышлары тупланган. Биредә Болгар чорларыннан, бигрәк тә Алтын Урданың Болгар улысыннан сакланып килгән таш язма истәлекләр, дөресен генә әйткәндә, менә шушы чорлардан сакланып калган, бәлки иң ышанычлы тарихи истәлекләр һәм безнең көннәргә шушы елларның ахаңын китереп җиткергән иң борынгы язуларның, истәлекләрнең берсе дип аңларга кирәк. Таш язмаларда язылган исемнәрдә татар дигән сүз бар. Ул кешенең атамасы яисә исеменең бер өлеше шулай йөртелгән. Ташларның иң борынгысы 1282 елда куелган. Хәзерге технологиялар язмаларны аңларга ярдәм итә. Рухи мирас, эзләнүләр һәм табышлар Идел буе Болгар дәүләте язма истәлекләре китабына Идел буе Болгар тарихының 5 әдәби ядкәре кертелгән. Şərq səyahətçiləri Şehabəddin Mərcəni, Rizattin Fəxriddin kebek күренекле татар руханилары хезмәтләрендә Болгар дәүләте мәдәният учагы, галимнәр һәм шагыйрьләр иле буларак телгә алына. Бер үк әсәрдә әдәбият та бар, фольклор да бар, фән дә бар, дин дә бар. Менә шундый һәм бик кыйммәтле ул вакытта популяр булган бөтен ислам дөньясында һәм яңа Саксин табылды. Алар ikisi iki kişi. Аның хезмәте әзрәк, ләкин бу шагыйрь инде. Шулай ук киң халыкка билгеләнмәгән медицина трактаты. Болгарларда шул хәтле медицина көчле булган. Биредә үк Ялида алып барыла торган зур эшне күрсәтә торган китаплар күргәзмәсе дә оештырылган. Ислам динендә китап төшенчәсе изге Коръән дигәнне аңлата. Татарстан милли китапханәсендә улуг китап күргәзмәсе эшли. Анда халыкка уникаль Коръән китаплары тәкъдим ителә. Бу 17-нче гасырдан сакланып килгән Коръән, кулъязма Госман империясында булдырылган. Шырпы тартмасы зурлыгындагы Коръән 1690 елда дөнья күргән. Мөселман дөньясында беренче 1804 елда Казанда басылган Коръәндә биредә урын алган. Безнең рәссамыбыз һәм скульпторыбыз Бакый Урманчы милкендә булган һәм ул шушы Госманлы төрек телендә төзелгән тәфсиргә үзенең аңлатмаларын, кайбер аңлашылмаган сүзләрнең тәрҗемәләрен язган.
Экспонатлар арасында Финляндия татары Хәсән Хамидулла ярдәме белән басылган Коръән бар. Кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә Коръән коллекциясе 1996 елда оеша башлый. Бүгенге көндә милли китапханәдә Коръәннең гарәп, фарсы, башкорт, төрек һәм башка телләрдә 300-дән артык төре бар. Османлы Төркиясендә, анда Урта Азияда, Бухара әмирлекләрендә, Хақан, Хива әмирлекләрендә кулъязма китапны тудыру өчен махсус каллиграфлар мәктәпләре булган. Алар фақат шуның белән генә көн күреп үзенең тамагын туйдыра торган булсалар, безнең җирлектә андый мәктәпләр булмаган каллиграфлар. Безнең өчен барыбер иң кадерлесе менә булса безнеке. Чөнки аның менә башлангыч сүрәләре, Фатиха сүрәсе белән Бакара сүрәсенең бизәлеше дә безгә татарлар өчен бик якын. Күргәзмә ачылышында Коръән бастыруның заманча алымнары да тәкъдим ителде. Безнең өчен иң мөһиме Коръәннең мәгънәсен тәрҗемә итү. Түгел, анда авыр катлаулы шушы илаһи проблемаларга аңлатма бирү кирәк. Дөнья күләм танылганда да безнең Казан басмасы. Ул бик күп тапкырлар басылган, төрле форматта басылган әйтик. Менә төрле җирләрдә сакланган. Бу безнең мирас. Бу мирас өчен без бүген көнгә белән генә түгел, киләчәккә, кыямәткә хәле бу сакланырга тиеш һәм халкыбызга, милләтебезгә файда китерә торганнан булып, шушы юлдан без барырга тиеш булабыз иншалла. Коръән коллекциясын җыю бүгенге көндә дә актив рәвештә дәвам итә. Мөселман дөньясының рухына алып кайтучы изге китаплар белән август азагына кадәр танышырга мөмкин. Бүгенгә шулар исән имин булыйк. 15-16 июнь көннәрендә Габдулла Кариев театры Идел буе булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган Юсуф спектакле премьерасын тәкъдим итә. Режиссер Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Әйюпов. Болгар чыры шагыйре Кылгалинең 13-нче йөздә иҗат ителгән поэмасы нигезендә Юсуф, аның әтисе, абыйлары турында бөтен дөньяга билгеле легенда ята. Кариев театры татар халкының яраткан китабына музыкаль пластик куелыш ярдәмендә яңаша ача. Юсуф спектакле драматургия, электрон музыка һәм заманча хореография бәйләнеше. Спектакльнең асылы яшь тамашачыларга һәр кешенең күңелендә яктылыкка һәм изгелеккә урын барын искәртү. Бу хакта тормыш агышында онытып җибәрү хас. Ләкин иман һәм борынгы ядкарлар безгә юл күрсәтә. Көчле рухлы һәм ышандыру сәләтенә ия булган Юсуф бүгенге катлаулы дөньяда яхшылык үрнәге булып тора. Ничә гасыр узуына карамастан, кешелек өчен бу сыйфатларның кадере үзгәрешсез кала. Юсуф спектакленә дәүләт зур матди ярдәм итте. Яшьләр өчен без күбрәк пластик хореография аркылы бик катламлы әсәрне яшьләргә тапшырырга тырыштык. Чөнки виртуаль күренешләр дип әйтәбез, ул тән хәрәкәте, күңел хәрәкәте. Бу яшьләр өчен бу әсәрне кабул итәргә бер шушындый яхшы баскыч иде. Әлеге спектакльдә мөнәҗәтләр, бәйтләр, нәшидләр яңгыраячак. Ягъни менә шушындый без баланс алдык. Яшьләр өчен шушындый электрон музыка һәм алар белән бәйләнеп бара борынгы нәшидләр. Буа районының Импульс спорт комплексында бер дулкында дип исемләнгән яшьләр форумы узды. Форум кысаларында физик затлар өчен грантлар конкурсына җибәрелгән проектларны яклау булды. Яшьләр нинди проектлар тәкъдим итә, алдагы язмада. Бөек ватан сугышы китергән афәтләрне җиңү көне җиңел бирелмәвен һәм гомумән тарихны онытмау проектын эшләгәндә Эльвина Идиатова әнә шуларны максат итеп куйган. Үз эшен яшь педагог хәтер тәгәрмәче дип атаган. Аның кысаларында авыл мәктәпләрендә белем алучы 5-11 сыйныф укучыларына музейга сәяхәтләр оештыру күздә тотыла. Сельская молодежь, она тоже очень нужна, они очень активны. Авыл яшьләре бик актив, шуңа да аларга дөнья күрсәтү, яңалыклар белән таныштыру мөһим. Үз күзләре белән экспонатлар күрү, тарих белән танышу кызыклы булыр иде. Лицей-интернат укытучылары исә мәктәп медиа үзәген булдыру проектын якладылар. Ул 4 елга исәпләнгән. Төп максат итеп укучыларга аралашу даирәсе булдыру, шәхесен социальләштерү алынган. Мәктәп медиа юнәлешендә бүгеннән
кеннен актив эш алып бара. Безнең мәктәптә кызыксынган балалар, бу юнәлештә эшләүче балалар күп, һәм без шулай ук бик күп конкурсларда катнашып призлы урыннар яулыйбыз, һәм шуңа күрә бу эшне үзебезнең мәктәбебездә дәвам итәсебез килде. Форумда 6 проект тәкъдим ителде. Республика яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов аларның һәр кайсы игътибарга лаеклы һәм кызыклы булуын билгеләп үтте. Форумның асылы әзер материал яклауда гына түгел. Монда иң мөһиме яңа фикер, идея, инициатива булу. Иң төп әйбер һәрбер проект ул конкрет мәсьәләгә юнәлтелгән булырга тиеш. Проектның конкрет аудиториясы булырга тиеш. Һәм шул проект конкрет мәсьәләне шиша торган бер сул булып торырга тиеш. Иң яхшы дип табылган эш проект гамәлгә ашырылу хукукына ия булды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Донор булу җиңелме? Балаларга милли тәрбия бирү кайдан башлана? Һәм гомумән балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләүне кайчан башларга кирәк? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы сорауларга багышланды. Студия кунагы мактаулы донор Казандагы 60-нчы татар балалар бакчасы тәрбиячесе Миләүшә Солтанова, үзенең һәм ире Казан вертолет заводы эшчесе, спортчы Рәшит Солтановның донорлык тәҗрибәсе гаиләдә, бакчада милли тәрбия бирү проблемаларына тукталды. Безнең кайбер сорауларга да җаваплар бирде. Миләүшә ханым, хәерле иртә. Хәерле иртә. Донор булу җаваплы да, мактаулы да. Сез хатын-кыз буларак моңа ничек алындыгыз? Менә безнең моннан берничә ел элек туганыбызга, авыр хәлдә туганыбызга кан кирәк булды да. Мин шунда кан бирергә бардым. Беренче тапкыр шулай башланды кан бирү минем. Минем каным яраклы дип саналды. Башта тикшерәләр инде анда бирер алдыннан. Һәм инде беренче сәбәп ул минем ирем. Мин аңа ярып бардым инде. Ул хәзерге вакытта почетлы донор да. Күптәннән бирә инде. 40-тан 50-ләп тапкыр биргәндер. Менә шулай башланып китте безнең минем донор тарихым. Миләүшә ханым, сез 3 малай әнисе дә, гаиләдә татарча аралашасызмы? Әйе, без татарча сөйләшәбез. 3 улыбыз бар. Аларны телләре ачылу белән гел татарча сөйләшергә өйрәттек инде без. Хәтта балалар бакчасына барганда алар бер сүз русча белмичә бардылар. Анда баргач өйрәнделәр. Татар балалар бакчасына ата-аналар балаларын теләп бирәләрме? Үзләре теләп бирә. Мин алай дип әйтмәс идем, рус балалар бакчасын сайыллар дип. Безнең татар балалар бакчасы рус балалар да йөри безгә. Шират белән эләгәләр дә. Һәм безнең балалар бакчасын бик ошатып йөри башлыйлар. Дәресләрне, уеннарны нинди формаларда үткәрәсез? Әкияткә бәйләп куябыз инде, курчак театрлар шикелле иттереп үткәрәбез дәресләрне. Берәр инде сюрпризный моментлар белән. Ата-аналарга нинди теләкләрегез бар? Ата-аналар бер дә курыкмыйча килсеннәр татар балалар бакчасына. Алар анда бер нәрсәдә югалтмыйлар бит. Киресенчә оталар, ул бит тел белү, икенче тел белү. Баланың акыл үсешенә дә бик яхшы йогынты ясый. Һәм бүтән чит телләр өйрәнгәндә дә ул ярдәм итә. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казандагы 60-нчы татар балалар бакчасы тәрбиячесе Миләүшә Солтанова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.